Оңға, солға, либераллар қолдар. Оңға, солға. Оңға, солға, либераллар қолдар. Оңға, солға. Оңға, солға, барда сенікі. Дүния сенікі, мұнда барда сенікі. Оңға, солға, барда сенікі. Дүния сенікі, мұнда барда сенікі. Әрбір күні, әр сағатны, менімді, сенімді, көңілімні, әр жүрекні, әр күшіні қиял етті. Тұрғанда қоя бармасам да, қойсығында жерде болмасам да, қиялар жүрегімні төйді. Хаман үнді, ол сені хаман үнді, алға үнді. Хаман үнді, ол сені хаман үнді, алға үнді. Yaşa жерде yürekte başına tayon. Yaşa жерде yürekte başına tayon. Oңға, солға, либераллар қолдар. Оңға, солға. Оңға, солға, либераллар қолдар. Оңға, солға. Оңла, тыңла, барда сенікі. Дүния сенікі, мұнда барда сенікі. Оңла, тыңла, барда сенікі. Дүния сенікі, мұнда барда сенікі. Yaşa жерде yürekte başına tayon. Yaşa жерде yürekte başına tayon. Alkışlar demek. Прости, но свои детские воплоти внешний. Это мы, юные мы, южные мы, выпускники и малыши. Нам открыты все пути. Так было всегда, вчера детвора, а завтра мы большие люди. Большая
Фәрид, алқышлық өз-өзімізді аплодисменты сәлем себе. Һәм инде сәлгішләр, біз сізді шақырамыз. Орындарыңызға бірнеше мезгілден біздің ижади концерт башлана. Демәк, барлық сәлгішләр орыннарда. Тағын бір қат. Хайырлы кеш, Лидерс Билар форум! Вау! Шәп, настрой бик яхшы. Кәйфләр ничек? Hey! Әфәрин, әдәгіз тиз генә. Мин инде беләм, күрәм барлык аланнарында, әмма дә ләкин кайсы аланның тавышы иң көчле. Хәзер һәрбер аланның сез мондамы дип сорыйм, сез әйтәсез монда дип. Карарбыз, нинди аланның тавышы иң көчле, кем самый мощный. Димәк, киттек. Алмазхан мондамы? Воу, әфәрин. Атилла! Шулай ук шәп. Истеми каган! Кудрахан! Аспару! Илкамхан! Истеми каган! Булды, гафу. Маде мында. Алға таба, билге каган! Кубратхан! Һәм Күлтәгил! Афарин. Кайсыгыз иң афарин? Кайсыгыз иң көчле? Кайсы алан? Кайсы? Минемчә һәрберегез иң көчле. Һәрберегез афарин, һәрберегез искиткеч. Тагын бер кат алкышлык үз-үзебезне һәм без башлыйбыз. Инде белгәнегезчә, бүген безнең иҗади концерт. Бу сәхнәдә берничә мизгелдән иң сәләтле сәлкешләр үзләренең иҗади чыгышларын, номерларын, җырларын, биюләрен, шигырьләрен, оригинал жанрда булган номерларын тәкъдим итә. Һәм инде беләсезме, без монда бик тә күп сәлкешләр, әйдәманнар, оргкомитет, әмәндә ләкин безне тагын да күбрәк кешеләр карый. Алар безне YouTube'та безнең трансляция бара.
һәм камера барысын да төшерә. Сез инде аннары ул концертны карый аласыз. Вы сможете этот концерт еще раз посмотреть. И если вы хотите, чтобы кто-то из ваших близких также посмотрел этот концерт, мы сейчас на экране покажем QR-код. Если я все правильно говорю, меня бу QR-код, сіз аны фотоға төшерә аласыз. Һәм әниләрегезгә, тиләрегезгә, дусларыгызга җибәрә аласыз. Алар бу QR-кодка кирип, аны кулланып, концертны карый алалар. Вот, можно использовать этот QR-код, смотреть концерт. Если это сложно, то просто заходите на YouTube-канал Салят Official. Инде бу бик авыр юл булса, сез Салят Official дигән YouTube каналга кирегез. Язылыгыз, колокольчиклар куйгыз, һәм инде хәзер үк Салят Official YouTube каналында безнең бара турыдан-туры эфир. Һәм инде икенче мәгълүмат, бүген безнең иҗади концерт, иртәгә кич белән безнең булачак Open Air, Салят Fest. Һәм бүген бу сәхнәдә иң шәп чыгышларны без иртәгә тагын бер кат карыйбыз. Димәк, аның өчен ни эшләргә кирәк? Димәк, игътибар экраннарга можно еще раз на экране высветить аккаунт. Бездә бар яңа аккаунт biler.art дигән аккаунт. Сейчас мы его высветим на экране. Может быть, на весь экран, если получится вдруг. Хотя бы на секунд 10, 10 секундка без аны күрсәтсәк. Язылыгыз Instagramда бу аккаунтка. Һәм инде һәрбер чыгыш biz аны видеога төшерәбез. Һәм сез ул чыгыш турында Instagramда комментарийлар яза аласыз. Иң күп лайклар алган чыгышлар иртәгә тагын бер кат Салят Феста без аларны күрәбез. На русском тоже скажу, подписывайтесь на этот аккаунт. Мы будем выкладывать все номера, которые сегодня здесь на сцене будут перед вами представлены. Обязательно комментируйте, что вам понравилось. И номера, которые наберут наибольшее количество лайков, завтра мы их еще раз увидим на Салят Фесте. Лучшие где-то 3-4 номера. Һәм инде без башларга әзер. Сез әзерме? Афарин, һәм без иҗади концертны башлыйбыз. Каршы алыгыз. Сәхнәдә Ярославлев Артем Культагин аланы каршы алабыз. Я птицу счастье свою отпускаю на юг. Теперь и сам я пою, теперь и сам летаю. Ха-хоу, ага, е-е. Ха-хоу, е, ага, е-е. В открытый космос лечу, кометы огибая. Тебя мечтай, научу теперь одна выстай. Ха-хоу, ага, е-е-е-е-е-е-е. Только улыбайся, улыбайся, невесомости поверь. Отдайся, улыбайся, улыбайся. Улыбайся. Закинув лески вдали, ловим мы корабли. Рисуем ветром пыли, бол за крылья держи. Ха-оу, ага, е-е. А-оу-е, ага, е-е. Над этой бездной боржи, мне глаза завяжи. Рискуем с ветром пыли, бол за крылья держи. А-оу, ага, е-е-е-е-е-е. Только улыбайся, улыбайся, невесомости поверь. Отдайся, улыбайся, улыбайся. Улыбайся, улыбайся. Нина, на-на-на-на, нина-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 на. Улыбайся, на-на-на-на, нина. На-на-на-на-на-на, на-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 на. Улыбайся. Сезне алкышлар, Ярославлев Артем Культагин алыннан. Афарин, Артем, давай бир бишне. Супер. Без дәвам итәбез. Сәхнәдә Кашкаров Данил һәм Мирхизханова Ксения, Илхам хан һәм Аспарух аланнары каршы алабыз.
Әйдәгез тагын бер кат каршы алыйк. Данил, Ксения, Аспарух, Илхамхан аланнары. Һәм инде бию башлана. Like 해볼래 해 그 따뜻한 떨림이 새빨간 설렘이 마치 해변가겠지만 you might not get in it. Look at me, look at you. 누가 더 아플까? You smile. 누가 you are. 두 눈에 피눈물 흐르게 된다면 섭섭. 누가 you are. 난 어떡해 나약한 나에 견딜 수 없어. 서로를 가진 채 사랑의 숨통을 Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram pa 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 pa. Let's kill this love. Ram pa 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 pa. We all commit to love that makes you cry. We're all making love that kills you inside. Yeah, we must kill this love. Yeah, it's sad but true. Gotta kill this love before it kills you too. Kill this love. Yeah, it's sad but true. Gotta kill this love. Gotta kill. Let's kill this love. Сезнең алкышлар Кашкаров Данил, Мирзиханова Ксения, Илхамхан һәм Аспарух аланнары. Афарин! Без дәвам итәбез. Сәхнәдә Васюткина Мария, Истеми каган аланы. Шура гавагарджан, ма салгулан эс ларан. Кужендан мерджень кущуле ирен кажен юхтаран. Ах, ларада беб, ередеп, вуд шунат мана жымра. Асла варжыра велердеш манан савна мажыра. Шура гавагарджан, ма вежедень пербечень. Мен ширадын ирен кажен кавак пеле түбинже. Ах, вежеде беб, ередеп, вуд шунат мана жымра. Хурджага дырца аргатре, манан савна мажара. Щук анларха шура пажем ан юхтар чут кушульне. Шилжунат ут енерледе тухса вешташ манжине. Нимен шиксер. Шилен мезер щабаш эзеташ манба. Пушнехуна мажаружан, щага буля, ир парне. Сезнең алкышлар Васюткина Мария, Истеми каган аланы. Без дәвам итәбез. Сәхнәдә Мартынова Елизавета, Кыдрак хан аланы. With your head in the clouds, I bet you I can tell you what you're thinking about. You see a good boy, gotta give you the world, but he's gonna leave you crying with your heart in the dirt. His lips are dripping honey, but he's stinging like a bee. So look up all your loving, go and through with the key. Hey, good girl, get out while you can.
I know you think you got a good man. Why you gotta be so blind? When you open up your eyes, just a matter in time till you find there's no good girl, not good for you. You better get to getting on your goodbye shoes and go, go, go. Better listen to me, here's low, low, low. Hey, good girl, you got a heart of gold. You want a white painting and a hand you can hold, just like you should, girl. Like every good girl does. Want a fairy tale and need somebody to love. Yeah, it's really good and lying here will leave you in the dust. So when he says forever, well, it don't mean much. Hey, good girl, so good for him. Better back away, honey, you don't know where he's been. Why you gotta be so blind? Won't you open up your eyes? Just a matter in time till you find there's no good girl, not good for you. You better get to getting on your goodbye shoes. Go, go, go. It's no good, girl. Why can't you see? You take your heart and break it. Listen to me, yeah. Why? This of love. Do you find? It's no good, girl, not good for you. You better get to getting on your goodbye shoes. Sizden alkışlar Martinova Елизавета Кудратхан аланынан. Менимчә ул афәрин. Biz devam edemiz. Сәхнәдә Валерова Анастасия һәм Купорова Кристина Кубратхан аланы. Упали, когда бит ударил, подымаясь выше каждый час. Роняли память, забывали поднять, да могли замять все, что ранит нас. Там били волны дикие, был тобой убитый я. Было место дикое и незаметно тихая. Неужели сон? Становились ливни в унисон, нас не поймали, и мы в любовь упали, когда бит ударил. Упали в любовь и ударились в танце. Упали в любовь и ударились в танце. Нас не поймали, и мы в любовь упали. Споем еще. Нас не поймали,
Сезнең алкышлар Валерова Анастасия, Купарова Кристина, Кубратхан Алана һәм аларның искиткеч биюләре. Шуннан да Фәрин, шулай итеп безнең концертыбыз дәвам итә. Сезгә ничек концерт ошыймы? Йоу, шәп, минемчә шулай концерт шәп. Монда безнең яңа артистлар инде сәхнәгә чыга. Сәлкешләр, әйдәманнар, мин исегезгә төшерәм. Еще раз повторюсь, что у нас есть аккаунт. Я предлагаю его еще раз высветить на экране. Тагын бер кат безнең Instagram аккаунтны экранга чыгарабыз. Ул экранда бар biler.art дигән аккаунт. Барыбыз да язылабыз һәм инде безнең беренче видеолар китте. Мәсәлән, Ярославлев Артемның видеосы инде бар, калганнар да чыга. Сез комментарийлар языгыз, кайсы номер сезгә ошады, ошамадымы, нәрсәсе ошады языгыз. Мин аларны соңрак әле укып чыгармын да. Һәм мин тагын бер кат кабатлыйм. Иң күп лайклар җыйган чыгышлар иртәгә Сәләт Феста шулай ук чыгышлар ясыйлар. Еще раз напомню, обязательно комментируйте все видеозаписи в аккаунте biler.art и самые популярные видеоролики с номерами завтра выступят еще раз на Сәләт Фесте. Ну что, ребята, вы готовы? Сез әзерме? Давайте поприветствуем. Әйдәгез алкышлап каршы алыйк. Сәхнәдә Нургалиева Айзилә һәм Каримов Арсен билге каган алана. Я просыпаюсь в холодном поту, я просыпаюсь в кошмарном бреду, как будто дом наш залило водой, чтоб живых остались только мы с тобой. Что над нами километры воды, что над нами бьют хвостами киты кислорода, хватит на двоих, я лежу в темноте. Слушая наше дыхание, я слушаю наше дыхание. Я раньше не думал, что у нас на двоих с тобой одно лишь дыхание. Дыхание. Я пытаюсь разучиться дышать, чтоб тебе хоть на минуту отдать того газа, что не умели ценить, но ты спишь и не знаешь. Что над нами километры воды, что над нами бьют хвостами киты кислорода, и хватит на двоих, я лежу в темноте. Слушая наше дыхание, я слушаю наше дыхание. Я раньше не думал, что у нас на двоих с тобой одно лишь дыхание. Слушая наше дыхание, я слушаю наше дыхание. Я раньше не думал, что у нас на двоих с тобой одно лишь дыхание. Дыхание. Нургалиева Айзилә, Каримов Арсен билге каган аланнан инде аларның чыгышлары видеоролик хәзергә Instagramда biler.art керегез, язылыгыз һәм инде безнең беренче комментарийлар китте. Комментарийлар бик күп, рәхмәт сезгә. Әйдәгез күбрәк калдырыгыз, егетләр, кызлар, аннары соң үзләре дә укырлар. Безнең программа дәвам итә.
Сәхнәдә Сафина Диана Илкамхан аланы. Сөям кайчакта бер иптәшемне, аңар күрсәтәм мин күздә яшемне. Ачып бирәм аңар кайгы моңымны. Сөйлим бер барымны һәм югымны. Күренә ул мәхәббәтле күземә, куяр төсле бәһә һәрбер сүземә. Ала алмыйча теким күзне күзенә, чыгардыр балкыган нурлар йөзенә. Килә шунда бер аваз әллә кайдан, ышанма, дөньяда һәркемдә ялган. Аның тик тышкы ягын син күрәсең, мәхәббәтле әһәмият бирәсең. Тышыннан кызгану күрсәтсә дә ул, эчендә нәрсәләр ятканы мәшгуль. Әгәр күрсәң аның йөзендә нурны, бу нурга мәгънә бирсин башка төрле. Аңар син саф күңелең белән ышандың, эчеңдә кайгы хәсрәттән бушаңдың. Бушаңды, пак вә саф күңелең әчелде. Тирә-якка шуның нуры шәшелде. Йөзеңдә күргәнең нур иптәшеңнең, нурыдыр саф күңел һәм күз яшеңнең. Кара йөз ул, кара эш ул һаманда. Мәхәббәт һәм кешелелек юктыр анда. Менә шул чакта мин аптырыйм да, аваз килгән тарафка бер карыйм да. Аваз дим, ишетеләсең, әйтче, кайдан? Фәрештә кычкырамы, яки шайтан? Җавабында аваз: син рәнҗемә, минем исемем ачы карт тәҗрибә ди. Сафина Диана Илкамхан аланы. Алкышлар. Алга таба сәхнәдә Руди Неля модель аны каршы алабыз. Не відчиняй мені, не розглядай мене крізь призми зачарований ти у сні. Не полишай мене, прокинувшись у теплій весні. Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі біля прірви на краю. Запам'ятай мене, я вічно житиму під скронями твоїми мої пісні. Ти вже зненавидів, ми тонемо у вічній війні. Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі біля прірви на краю. Там, де сідає туман, сядь зі мною поговори. Гей, що за право ти мав так тримати мої думки в неволі?
Пам'ятай мене, я вічно житиму під скронями в твоїй голові. Рудинеля modellandan sahnedeydi. Biz Aferin şundan da. Biz devam ederiz sahnede Abdullina İlnara şulayıq modellanı qarşı alabız. Hem birimiz birge. Aferin modellanı. Bizning yomg'ir yog'a boshladi. Nishik normalno пока. Tuzabizmi? Aydagi solg'a tabolaysa boramiz. Sahnada Galimulina Kamila Asparuh alanından qarshi olamiz. Aydagi Quray tovushlarını tinglayıq.
Афарин! Галимуллина Камила Аспарух аланынан. Ох, нинди һава торышы. Аз гына яңгыр сипкәли. Кайфләр ничек? Афарин, димәк инде әйдәгез тагын бер номерны карыйк, ишетик. Яңгыр бетмәсә инде без корылтайга күчәрбез. Әйдәгез каршы алыйк сәхнәдә Сабитова Аделя, ул РДШның оештыру комитетыннан, һәм ул хәзер сезгә бер тәкъдим, ул бер җыр җырлый, һәм шундый тәкъдим бергә җырларга. Сейчас есть прекрасное предложение от Адели спеть песню «Алые паруса» же мы будем петь. Кто знает песню «Алые паруса»? Поднимите руки. Ну, практически все. Да, и сейчас мы будем петь эту песню вместе. И также не забываем про инстаграм-аккаунт billiard.art. Пожалуйста. Синего моря, где бушуют бураны, жила там девчонка с именем странным, и часто бывала она на просторе, в мечтах уплывала за синее море. Алые паруса, алые паруса, алые паруса, паруса, алые паруса, алые паруса, алые паруса, паруса. А там за морями, за синей чертою, жил парень отважный, с открытой душою. Мечтал он о море, о странствиях дальних, мечтал о походах в дальние страны. Алые паруса, алые паруса, алые паруса, паруса, алые паруса, алые паруса, алые паруса, паруса. И вечером поздним, когда все уснули, на небе зажглись миллионы огней. На свете свершилось великое чудо. Тот парень с девчонкой влюбились друг в друга. Алые паруса, алые паруса, алые паруса, паруса, алые паруса, алые паруса, алые паруса, паруса. Афарин Сабитова Аделя. Алые паруса. Жиром бергә җырладык, вместе спели. Все большие молодцы. Рәхмәт сезгә. А безнең концерт дәвам итә. Сәхнәдә Камалиева Ясмина Алмасхан аланыннан каршы алабыз. Болгар җире, бөек Болгар иле, тарихка мин саклыйм зур үпкә.
Бабамнарның мәғрур жаны кебек күтәрелә тургай биеккә. Басу буйлап берәү җырлап килә, шал тарихтан килә диярсең. Барысы да 1000 ел элеккедәй, аргамаклар чаба ярсыз. Барысы да 1000 ел элеккедәй, ай кояшы, зәңгәр күге дә. Бөек илдән шүлмәк ватыклары бүләк булып калган бүгенгә. Бөтен нәрсә монда якын миңа. Әйтерсең, мин әнкәм куйнында. Бөтен нәрсә монда булгарымның ыныклары кебек тоела. Хәрабәләр, ташлар арасында башын иеп тора кылганнар. Бабайларның сүзен сөйләр өчен тик кылганнар гына калганнар. Болгар иле, бабамнарның иле, Тургай моңы, минем моңнарым. Мин Тургайны түгел, бүген гүя бабамнарның җырын тыңладым. Рәхмәт. Камалиева Ясмина сәхнәдә иде Алмасхан аланыннан. Шуннан да афәрин. Һәм инде шулай ук исегезгә калдырабыз, Инстаграмда комментарийлар куерга һәм лайклар куерга онытмагыз. Ә без дәвам итәбез. Сәхнәдә Гарафеев Оскар истеми каган аланыннан каршы алабыз. Җитәкләшеп яланаяк, чыгыртысы Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңратам. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңратам. Кайнары җилдә тирбәләве рәхәт бирә минем күңелгә. Белмим күпме туры килер икән туган илем буйлап йөрергә. Баганалы юлдан кузгалмыйча моңсуланып торай мәннәр. Үсмәрим мәннәрне иркәнәргә, нәзек дилле җилләр килгәннәр. Баганалы юлдан кузгалмыйча моңсуланып торай мәннәр. Үсмәрим мәннәрне иркәнәргә, нәзек дилле җилләр килгәннәр. Таба, таба, ястырыңа таба югалам. Гөлләр арасына үләннәргә, үзләннәргә кереп югалам. Әгәр сездән аерып еракларга, алып китә калса юлларын, кайыншалавында ишетермен туган җирен матур җырларын. Әгәр сездән аерып еракларга, алып китә калса юлларын, кайыншалавында ишетермен туган җирен матур җырларын. Туган җирен матур җырларын. Гарафеев Оскар истеми каган алыннан. Әйдәле, бир вишне. Афәрин.
Афарин, хәзер инде тиздән безнең концерт дәвам итә. Әз генә әйдәгез әле керик Инстаграмга һәм комментарийларны укыйк. Нәрсәләр сез калдырдыгыз? Менә Ярославлев Артем шигырь ясаганда Күлтәгин молодец дип язганнар. Күлтәгин тащи. Монда смайликлар күп кенә. Так. Данил һәм Ксения бигән вакытта классно выступили дигәннәр. Супер класс, профессионалы, молодцы. Илхам хан алана афарин сезгә. Так, киләсе номер Васюткина Мария, истеми калган аланыннан. Монда йөрәкләр, истемисез кайда йөрәкләр куйганнар. Лайкларда бик күп җыела. Елизавета шигырь ясаган вакытта монда күбесенчә бары тик сүзләр түгел, эмодзилар, афарин дип язалар сәркешләр, әйдаманнар. Так, Анастасия һәм Кристина бигән вакытта язганнар сәләт топ. Курбанов исемле егет, синхронность супер дигәннәр. Ага. Тагын Айзилә белән Арсен җырлаган вакытта лучший номер из всех. Кто-то считает, что у Белиги Каган, Айзиля и Арсен один из лучших номеров. Супер, самые лучшие, очень атмосферно. Вот такие комментарии под выступлением Айзили и Арсена. Супер, Шинанда, Афарин, бигшап номер килеп чыкты. Сафина, Диана, очень понравилось, класс. Мында биг актив сәлкешләр бар. Димәк, аларның зарядкалары күп, интернет яхшы эшли. Так, Неля җырлаган вакытта, вау, класс, супер, очень красиво. Маде топчик дигәннәр монда. Маде лучшие дигән комментарий бар. Мында бар комментарийларда укыйм. Галимульна Камила, супер, круто играет на курае. Кстати, классный был номер, согласен, на курае, мне очень понравилось, супер, молодец. Йора Табас, молодец. Комментарийлар бик күп. Ильнара Гада, о, молодец. Мында эмодзилар күп калдырганнар. Алые паруса тут зашли, по-моему, очень хорошо на всех. Красиво, супер, любимая песня в лагерях написано. Кто еще? Графеев Оскар. Да, интернет начар шли башлады. Комментарий, бер комментарий Оскарның. Шулай супер дигәннәр, афарин. Оскар, мен ашынан да ашады. Истеми калган, молодцы, сездә сәләтле сәлкешләр күп. Афарин, красавчик. Һәм язганнар Атилла, бездә иң матур апалар. Хо-хо. Һәм шулай Оскар, афарин, воу, полегче дигәннәр Оскарга. Молодцы, красава, афарин, Илхан хан лучше всех дигәннәр. Оскарчик топ. Ярый, бик зур рәхмәт сезгә комментарийларыгыз өчен. Безнең аккаунтта инде 100 кеше җыелды. Әйдәгез тагын да язылыгыз. Бәлкем сториска кертегез шул Инстаграмның исемен, выкладывайте в сторис, чтобы ваши друзья также подписывались, не только те, кто находится здесь, чтобы все больше и больше у нас комментариев появлялось. И напоминаю, те номера, которые наберут больше всех лайков, завтра топ-3 номера, может быть чуть больше, мы увидим еще раз на сцене. А безнең программа, безнең концерт дәвам итә. Каршы алыгыз сәхнәдә Гилметдинова Аида, Илхам хан аланыннан. Каршы алабыз. Әйдәгез, каршы алыйк, катырак. When I need you, my heart's so fire. You come to me, what's and why? Then you come to me, give me everything I need. Give me a lifetime process and world of peace. Speak a language of love, I can know what it means. And it can't be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone I've ever met. I'll suck on your heart, baby. I'll hang on every word you say.
never beating. In a heart that starts so very nights and every day. In your eyes, I get lost, I get lost away. Just as long as I'm here in your eyes, I could be in a better place. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone has ever met. I'll start on your heart, baby. I'm hanging everywhere you say. Zero to five. Baby, I will never be safe. Each time you leave me, I start losing control. You're walking away with my heart in my soul. I can feel you even then I will love. Oh, baby, to the truth. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone has ever met. I'll start on your heart, baby. I hang on every word you say. Share us the time. Baby, I will never be safe. You're simply the best. Гельмединова Аида Илгам Хан аланынан. Шыннан да әфәрин, мына инде комментарийлар китте, шикарно поет, умничка деп язганнар Инстаграмда. Бик зур рәхмәт, һәм Ясмина чыгыш ясады, аның комментарийларын мин укымадым. Алмасхан number one дигәннәр монда, прекрасно, классный стих, Алмасхан лучший, шәп, Ясмина лучше всех, Алмасхан от Айгиза, круто, Алмасхан лучший, абыйлар, апалар, айдаманнар, красавчики, вообще топ. Һәм моде иң шәп дип язганнар, моны шулай ук монда бик актив китте әле комментарийлар. Димәк, аларны укыгач, тагын да активрак. Хәзер инде киләсе чыгыш һәм сәхнәдә Фатыхова Наргиза Аспару халаныннан каршы алабыз. Вот город пустой, как моя душа, читает стихи зиме. А я иду мимо, подошвы шурша, и шапкой ловлю белый снег. Есть некто во мне, кто меняет места и путает адреса. Здесь главное правило — не опоздать, пока он считает до 100. Тик-так. И рушится лондонский мост. Тик-так. Говорит Биг Бен. Прыжок и кометы кошачий хвост мерцает в моей руке. Я маленький принц, не видевший лис, не знающий запаха роз. Считай до 17 и обернись. Ищи меня в море из слез. Ищи меня в чьих-то влюбленных глазах, в словах, что имеет смысл. Узнай меня в чьих-то бесшумных шагах. На стенах написанном «Мы». Храни меня, как священный Грааль, хранил король и рыбак. Я сказка, я миф, далекая даль, песок на твоих губах. Держи меня крепко, пока я иду, бреду по твоим следам. Оставь на мне метку, заметку одну, поставь отпечаток и шрам. Беги от богов, религий и войн, беги, как взбесившийся зверь, беги. Я здесь стою за спиной, беги к самому себе. Вот город пустой встречает весну, и сердце стучит не в такт.
Беги без оглядки, ищи свою суть. Ты слышишь? Тик-так, тик-так. Фатыхова Наргиза Аспару Халананан. Также просим поддержать Наргизу в Инстаграме вашими лайками, комментариями. Хамида Сизнем Алкышлар, за ваши аплодисменты тоже спасибо. А biz devam etamiz. Sahnada Xalikova Guzeliya Qudraxonovani qarshi olamiz. Don't make me love you. 약해 올라온 거품. 왜 자꾸 나를 보며 웃는데 꿈인 걸 느끼게 아쉬운 표정이 또 이렇게 맴도니. Really freaky, baby, going wrong. Doesn't matter what you, baby, hate or love. 네가 가는 길에 drop me off. 가볍게 take it off. 오늘 밤이 가기 전에 밀어내, yeah. Snapping, snapping. 애써 눈을 가리고. Snapping, snapping. 지친 맘을 던지고. 비틀대는 몸짓으로 잠시 너랑 치더라도. Snapping, snapping. I won't let you go. I know, I know. I don't. Snapping, snapping, snapping. I know. I don't. Snapping, snapping, snapping. Baby, I feel you. 뿌옇게 번지는 perfume. 물 같은 나를 탁하게 해. Sugar won't fade away. 번지는 purple rain. 또 왜 이렇게 슬프니? Really freaky, baby, going wrong. Doesn't matter what you, baby, hate or love. 네가 가는 길에 drop me off. 가볍게 take it off. 오늘 밤이 가기 전에 밀어내, yeah. Snapping, snapping. 애써 눈을 가리고. Snapping, snapping. 지친 맘을 던지고. 비틀대는 몸짓으로 잠시 너랑 치더라도. Snapping, snapping. I won't let you go. I know, I know. I don't. Snapping, snapping, snapping. I know, I know. I don't. Snapping, snapping, snapping. Snapping. Xalikova Guzeliya Qudraxonovanidan. А biz devam etamiz. Sahnada Habibulina Rushana Qudraxonovani. Yürgen çeşmelerde Cide ulak, cide ulak. Şeldir, şeldir ağa. Kümüş su. Kümüş sular ağa. Kuşlar sayrey. Şulaşaklarda bigrek. Şulaşaklarda bigrek.
Сезнең алкышлар Хабибуллина Рушана Кыдракхан аланнан. Бик зур рәхмәт, бик искиткеч җыр, ә хәзер бу сәхнәдә Кавказ биюе булачак. Әйдәгез каршы алыйк. Кавказский танец. Истеми калган алана. Сезнең алкышлар истеми калган һәм сәхнәдә иделәр Газизова Илдана һәм Гарталова Виктория. Афарин! Истеми афарин дип кычкыралар сәркешләр. Мин дә әзгенә әйдәгез комментарийларны укыйм. Кайсыларын укымадым, монда комментарийлар тагын да күбрәк. Ясмин турында укыган идем, Аида турында топим билер дигән, просто билер. Илгамхан супер, самый лучший алан Маде, Атилла топ. Монда барысы инде подключились хәзер. Истеми, искерми, гел алда булып йөри диләр. Вау, монда шигырьләр китте уже. Атилланың айдаманнарына кайнар сәлам җиткерәләр монда комментарийларда. Бомба диләр. Наргиза чыгыш ясаган вакытта монда кемдер язган: "Хей Атилла, исемен йөртәбез. Аспарух лучше, Атилла так держать". Хэштеглар монда китте. Сәркешләр кайф ничек дип язганнар. Аспарух мощь, люблю вас, наши айдаманы. Так. Гүзәл чыгыш ясаган вакытта бомбезный дигәннәр. Класс, супер гуд. Красиво танцует. Маде просто сладкий персик дигәннәр. Ох ты. Шәп, монда креатив китте инде. Атилла апалары, а можно нам в Түбәтәй? Дип язганнар кемнәрдер. Юк, әлегә концерт бара. Маде топчик. Рәхмәт сезгә комментарийларыгыз өчен. Biz инде бүген күп кенә видеолар карыйбыз Instagramда, biler.art аккаунтында. Хәзер инде безгә медиа үзәктән тагын бер бүләк. Алар һәр көн безгә фото отчетлар ясыйлар. Сезгә ошыймы шул фото отчетлар? Минемчә, чыннан да бик шәп фотолар. Хәзер инде әйдәгез игътибар экраннарга.
got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. And this time I know it's real. The feeling that I feel. I know if I put my mind to it, I know that I really can do it. I got my mind set on you. Set on you. I got my
너의 가심사 걸음걸이 말투와 사소한 작은 습관들 같이 난 말했지 너무 작다 내가 영웅이 된 거라고 난 말했지 운명 따윈 전부터 내게 아니었다고 세계의 평화 너내 앉아서 그저 널 지킬 거야 널 맘에 baby 나는 저 하늘을 높이 날고 있어 그저 네가 내게 조금 더 나게로 이제 여기 너무 높아 내 눈을 너 맞추고 싶어 Yeah you make it me your boy with love Oh my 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 Oh my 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 Get me high so fast 내 전부 함께 하고 싶어 Oh my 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 Oh my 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 Get me fly so fast 이제 조금은 나 알겠어 Love is nothing stronger 찍어놓고 말하길 나도 모르게 힘이 들어가기도 했어 높아버린 스카 커져버린 헛 때론 도망치게 해달라며 기도했어 But 너의 상처는 나의 상처 깨달았을 때 나 다짐했던 건 네가 Sizin alkışlar барлық сәлкішлерге Артем, Гүлсу, Егор, Виктория, Гузеля, Дарья, Яна, Эрик, Афарин! Афарин! Хамиді қабатлıyım, agar da sizga bu шығыш, bu номер, bu ijodiy шығыш ұшады ekan, siz endi bilar.art аккаунтына кіріп, оларға көпкіне лайклар қойыңыз, һәм енді ең топта бұл шығыш болса, біз аны ертеге Салет Фестта тағын бір қуат қарайшақпыз. Шуның білән біздің концерт номерлары тамам. Сізге ұшадымы? Ұшадымы, жоқ мы? Әйдәгіз қотырақ алқышлық. Барлық бұл сәхнәдә шығыш жасаған сәлкішілер менімше Афарин. Олар ескерткіш. Афарин. Һәм инде безнең сезгә тагын бер бар сюрприз. Аны шулай ук медиа үзәк безгә әзерләде. Без инде фото отчет карадык. Һәм инде алар безгә тагын видео әзерлиләр. Һәм игътибар экраннарга Һәркемнең йөрәгендә зур галәм яши. Һәркем аерым бер дөнья. Син лидер. Димәк, син башкаларга да үзләрен табарга, галәм кимлекләрен ачарга ярдәм итә аласың. Нишләргә соң? Камиллеккә омтыл. Һәм нәкъ менә шул чакта уңыш сиңа яңа канатлар куя. Уңыш сине очарга өйрәтер. Уңышсызлык исә көчле итәр. Димәк, мин Син лидер. Син үрнәк. Илһамлан һәм башкаларны илһамландыр. Хыяллан һәм бар дөньяны хыялланырга өйрәт. Чөнки син лидер. Син чиксез галәмнең нигезе. Безнең сойлаулар бара. Инстаграмда bilar.art. У нас продолжается голосование. Оно продлится завтра до 12:00. Иртәге көндезге 12 сәгатькә кадәр безнең бу сойлау дәвам итә. Әйдәгез күп кенә лайклар куегыз, ставьте лайки. Не только вы можете просить всех ваших друзей, родственников. Номера, которые наберут наибольшее количество лайков, завтра еще раз выступят на Салет Фесте. Димәк, шуның белән концерт тамам. Һәм инде сәхнәдә күп кенә сәлкешләр җырладылар, бийделәр. Әйдәгез әле без хәзер сезнең белән бергә торабыз һәм бергә биеп алабыз. Барыгызны чакырабыз. Ике бию, РДШ, Салет форум. Сез әзер булсагыз, әйдәгез РДШ биюен башлыйк. Те, кто знает, кто обычно вот на сцене танцевал, я думаю, можно выйти на сцену, но не все. А вот именно те, кто обычно этот танец показывал и выступал перед нами. Һәм инде сез әзерме?
Әзер. Әйдәгез, кемнәр биек? Нас не удержать, мы в авангарде поколения. Только вперед наше движение. РДШ, широкая душа. У каждого, кто выбрал смело, словом помогать и делом. РДШ. Давай. Давай, покажи себя в полный рост. Хватай, ну же держи удачу за хвост. Дерзай, и пускай это путь непрост. Через реку жизнь проложи свой мост. Делай так, чтобы все шумели, пока ты молчок. Так, не проблема теме, ты же светлячок. Расставь приоритеты, подготовь расчет. Да, самое время совершить полет. Если кажется порой, что ты один, открой глаза, пойми, что с миром ты един. В твоих открытиях нуждаются, ты знай и не робей. Открой другим все то, что есть в тебе. Нас не удержать, мы в авангарде поколения. Только вперед наше движение. РДШ, широкая душа. У каждого, кто выбрал смело, словом помогать и делом. РДШ. Давай. Нас не удержать, мы в авангарде поколения. Только вперед наше движение. РДШ, широкая душа. У каждого, кто выбрал смело, словом помогать и делом. РДШ. Афарин, Хамид әлбәттә. Форум биюе. Сәхнәгә без Женя апаны чакырабыз. Хамида экранга да шулай ук игътибар. Үміт жеткен һәм ул алға тарта. Сәяхәт итү ысулларын тапты. Яқты хыял һәр мезгелдә.